Ananın en bәхетле чагы кызы аңа ярдәмгә килеп, кичке ашларны әзерләгән чак. Кызым, нәрсә пешерәсең? Сырда салдың ахырысы. Деме? Баллы түгелме? Баллы түгел. Яшелчәләр белән, сыр белән. Шундый коймаклар ясый инде минем кызым. Сез нәрсә пешерәсез, җәмәгать? Ашларыгыз тәмле булсын. Кичләрегез хәерле булсын. Карагыз әле. Сырлары ничек сузыла. Хуш исле шундый коймаклар. Тәмнүштер. Рәхмәт.